Мәдрәсә белән бәйләнеше буенча менә бу фотографияга кайтабыз. Бу иптәшнең исеме Куддус Абдрахманов. Бай кеше аны Буби мәдрәсәсендә укыту өчен, әзерләү өчен укытучы әзерли торган чит илгә җибәрә. Ни өчен чит илгә? Чөнки ул вакытта Россия университетларына татарларны алмаганнар. Ул барып укый Каирда, Египетта 6 ел. Әл-Азһарда. Әл-Азһар хәзерге вакытта да эшли торган иң мәшһүр мөселман университетларының берсе. Барып укый, Ижбуйга кайта, Ижбуйда укыта. Аның хатыны Әминә исемле. Алар хәләл җефете, икесе бергә эшлиләр. Алар балалары була. Балалар арасында менә бу иптәшнең берсенә тукталып үтергән мөмкин. Аның исеме була Асаф. Абдрахманов mu bu? Ha? Yok. Abdurrahmanov. Моряк